Бүген әниләр бәйрәме, бүген җирдә тантана, кояшына көлә бүген, гөлләр шуңа шатлана. Күмәкләшеп без дуслар, җырлап акый, Аделе катлы булсын, гөрләп торсын әнинең баянсын. Эй, эшләре бигрәк тә күп, һич кенә буш чагым, шул кычкырып сәлләшмәгез, яклыгымда курчагым. Ә мин кибеткә барырмын, идәннәрне юармын, әниемнең кайтуына чәй кайнатып куярмын. Йорт эшләрен бетерүгә курчагым да уяныр, минем кызым уңган диеп, әнием дә куаныр. Безгә кызыл әкият сайлый, ялкынлы кыймак пешерә, яның исенә әби. Әниемнең исә әбием була минем, әби генә түгел ул минем дөп әнием. Мин мәктәпкә киткәндә озатып кала мине, кайтканда каршы ала, бигрәк тә әйбәт инде. Кызыклы әкиятләр, серле кичләрен безгә бөткән диеп, иркенләп эндәшеп үзебезгә. Мин дә булышам, әнигә бирмешләр зарга, үзең эшләгәч, тәмле ул кирәк эшләп ашарга.